نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез нигъмәтләр белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне бик нык Мухаммад өммәте булу белән хөрмәтләде. Башка өммәтләргә бирмәгән нигъмәтләр белән, өстенлекләр белән безне хөрмәтләде. Шушы хөрмәтләрнең иң зурысы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бәндәләренә биргән, шушы өммәткә биргән ураза хөрмәте, Рамазан аеның хөрмәте. Шушы Рамазан аенда булган Кадер кичәсенең хөрмәте. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләалләкум тәттәкун. Бу Бакара сүрәсенең 183 аяте. Аллаһ Тәгалә әйтә: Әй мөэмин мөселманнар, Әй, ышанучылар, ди, миңа инанучылар, миңа ышанучылар, сезгә хәтле ураза тоту башка өммәтләргә фарыз ителгән кебек, ләкин сезгә фарыз ителгән сыман түгел, бүтән төрлерәк. Сезгә дә ураза тоту фарыз ителде, ди. Ләкин безгә хәтле дә башка өммәтләр ураза тотканнар. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тааля безне Рамазан ае белән хөрмәтләде. Һәм ди шушы Рамазан аенда ураза тотуыгыз сәбәпле миңа якынаерсыз, Тәкъвалыгыгыз артып китсен өчен, дип, Аллаһ Тәгалә шушы аятьне тәмамлый. Чөнки, җәмәгать, кешенең кан тамырларында шайтан бал кебек йөзә, диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бал аккан шикелле йөзә, диде. Кан тамырларына кереп, вәсвәсә кыла, котырта. Шуңа күрә, җәмәгать, без аның йөри торган каналларын ураза белән кысрыклап куябыз. Ураза тоткан вакытта кешенең кан тамырлары кысыла. Һәм без шайтанга юлны биклибез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең сәхабәләрен Рамазан ае килү белән котлап, Ләкад җаакум шәһрун мубарак дигән. Сезгә ди, Рамазан ае килде ди. Нинди Рамазан ае? Мубарак, бәрәкәтле булган ай килде. Файдасы күп булган, әҗер-сәваплары күп булган. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте була торган, газаптан котыла торган, җәһәннәм газабыннан имин була торган һәм җәннәтле итә торган ай килде. Менә шушы айга, җәмәгать, безнең санаулы көннәр калып бара. Бу айны әйтергә була ачык ишекләр ае дип. Нинди ишекләр? Иң хәерле ишекләрне Аллаһ Тәгалә шушы айда ача. Туфтәһу фихи әбвабул җәннә ди пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Бу айда җәннәт ишекләре ачыла ди. Вә ләм юглак минһәл баб. Шушы җәннәтнең сигез капкасы ачып куя Аллаһ Тәгалә, ачылып куела һәм шуларның берсе дә ябылмый ай буе. Бу нәрсә дигән сүз? Әй бәндәләрем, шушы җәннәткә кертә торган изге гамәлләрне булдыра алган хәтле тырышып-тырышып җыеп калыгыз дигән сүз. Менә җәмәгать дөньяда кайвакытта кибетләрне ачып куялар да, ачык ишекләр көне дип, Кем күпме булдыра ала шушыннан күтәрә алган хәтле, сумкалар белән түгел, капчыклар белән түгел, кем күпме күтәрә ала, кем күпме алып чыга ала, шуның хәтле товарны алып чыксын дип игълан итәләр. Без аны ишеткәнебез бар кайвакытта. Европа илләрендә шушылай була. Аллаһ Тәгалә шушы айның ай буена җәннәт ишекләрен ачып куя. Һәм керегез, ди. Шушыннан, ди, күпме телисез, шуның хәтле әҗер һәм савапларны җыештырыгыз, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә. Аллаһ Тәгалә ачты, ди, җәннәт ишекләрен. Һәм җәһәннәм ишекләрен япты, ди. Җиде җәһәннәмнең җиде ишеге ябып, ябылып куела. Бәндәләренә рәхмәт йөзеннән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, шушы айның һәрбер төнендә Аллаһ Тәгаләнең җәһәннәм утыннан азат ителгән кешеләре бар. Һәр көнне амнистия. Һәр көнне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәһәннәм газабыннан кешеләрне, әлбәттә, Аллаһның рәхмәтенә кызыгучы, ураза тотучы, зикер тәсбихтә булган, гыйбадәттә булган кешеләрне Аллаһ Тәгалә җәһәннәм газабыннан коткара. Бу һәр көнне, ди, Рамазан аеның һәр көне. Шушы хәдиснең ахырында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мән хурима хайраһа, ди, шушы аен, айның хәерле булган, Аллаһ Тәгаләнең вәгъдә иткән бүләкләреннән, нигъмәтләреннән мәхрүм, лишенный, мәхрүм калган кеше, ди, Ул мәхрүм калды, ди, бөтен нәрсәдән. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең олы нигъмәтләре. Шушы Рамазан аенда яшеренгән. 30 көннән килсә дә, 29 көннән килсә дә, моны кабул итәргә кирәк. Аллаһ Тәгаләнең һәр көнне каршыбызга вагон килеп туктаган кебек. Азык-төлек белән, алтын-көмеш белән, ризык белән тулы булган вагон килеп туктасын әле йортыбыз каршысына. Нинди шатланыр идек. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, Рамазан аеның һәрбер көне, һәрбер төне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Мән сама Рамазана иманан ва ихтисабан. Әгәр дә бер кеше ди, әлбәттә, чын инану белән, чын ышану белән Рамазан аенда ураза тотса ди, күзен дә тоттырса уразаны, колагын тоттырса ураза, телен тоттырса, иң әшәке әйбер, һәм шул ук вакытта иң тәмле дә әйбер, телен ураза тоттырса, кулларын, аякларын ураза тоттырса, һәм тәнен, ашказанын шул исәптән ураза тоттырса, Бу кешенең җәзасы, бу кешегә нигъмәт, Аллаһ Тәгалә бирә торган нигъмәт нәрсә? Иманән, чын ышану белән, вәхтисәбән һәм әҗер савабын өмет иткән хәлдә, гуфира ләһу. Гуфира ләһу. Гафу ителде аның ди гөнаһлары ди. Гуфира ләһу, нинди гөнаһлар? Мә тәкаддәмә ди. Элеккеге булган гөнаһлар гафу ителде. Менә ни өчен җәмәгать безгә хәтле яшәгән изге буыннар, сәләфләр, алты ай буе дога кылганнар. Эй, Раббыбыз, Безне Рамазан аена ирештер, дип дога кылганнар. Аллаһ Тәгаләдән сораганнар. Эй, Раббыбыз, ирештер безне Рамазан аена, дип. Чөнки кайбер кешегә иртәгә ураза дигән көнне иртәгесе көнгә уразага керергә насыйп булмый, ул бүген үлеп китә. Бу Аллаһның рәхмәте. Дога кылыйк, җәмәгать, Рамазан аена безне ирештер, дип. Шушы изгелек белән, хәерлелек белән тулы булган айга ирешеп, шушы изгелекләрне, әҗер һәм савапларны алырга, үзеңнең рәхмәтеңә ирешергә, Раббым, насыйп ит, дип дога кылырга кирәк. Һәм алты ай уразага кергәннәр, уразаны тотканнар һәм шуннан соң ураза керү белән алты ай буе кабул итүне сораганнар, җәмәгать. Кабул ит дип. Чөнки әле кабул итү, ителүе дә кирәк. Ләкин җәмәгать уразадан да хәерлерәк гамәл юк. Уразадан да хәерлерәк, аның белән тигезләшерлек гамәл юк. Әбу Умама дигән сәхабә, радияллаһу анһу, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнән сугышка киткән вакытында сораган, миңа шәһид булуны теләп дога кыл дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дога кылган, Аллаһуммә сәллимһум вә ганнимһум, Әй Раббым, аларны сәламәт килеш кайтар һәм зур уңышлар белән кайтар. Һәм Әбу Умама моны өч тапкыр кабатлаган, өч тапкыр сораган. Шушы ук дога һәм мине җәннәткә кертә торган бер гамәлне өйрәт әле, эй Аллаһ илчесе дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Алейкә бис-саум. Сиңа ураза тоту тиешле булсын. Ураза тот. Фә иннәһу ла гидлә ләһу. Чөнки аның тиңе юк ди. Җәмәгать карыйк, сәхабәләрнең изге эшләргә хирыслыгын, Изге эшләргә ашкынуларын һәм шушы Әбу Умама, радияллаһу анһу, Пәйгамбәребездән, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, шушы киңәшне ишеткәннән соң, бу фарыз түгел, шушы киңәшне ишеткәннән соң, аның өендә аның мөрҗәсеннән төтен чыкканны күрмиләр. Иллә мәгәр аңа кунак килгән көнне генә төтен чыкканын күрәләр. Төтен чыга икән, димәк, Әбү Умамәдә кунак бар. Югыйсә, башка вакытларда гел ураза. Аның тиңе юк ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, хәдис кудсида әйтә. Әс-сауму ли ди. Бөтен адәм баласының бөтен гамәле аның үзенә ди, үзенеке. Ләкин уразасы минеке ди. Уразасы минеке. Ва әнә әҗзи бихи ди. Мин аның өчен бүләкне үзем бирәм ди. Хәтта галимнәр әйтәләр, җәмәгать, галимнәр әйтәләр, кыямәт көнендә бит инде рәнҗегән кешеләр кешенең изгелекләрен алалар бит инде. Изгелекләрен алалар. Изгелекләре бетсә, гөнаһларын, гөнаһларын рәнҗегән кешеләр рәнҗеткән кешегә бирәләр. Бәхилләшкенчегә хәтле. Ләкин галимнәр әйтәләр, уразаны Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә бирми. Уразаның әҗерен бирми, рәнҗегән кешеләргә ул минеке дип әйтә. Ул минеке. Мин аның өчен үзем генә бүләклим ди. Чөнки уразада сабырлык бар. Уразада сабырлык. Итагать итүдә сабырлык, Аллаһка итагать итү, буйсыну сабырлыгы. Авыр. Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итәбез. Икенчесе, харам эшләрдән тыелабыз. Иң киң таралган әйбер хәзер гаурәт, күз зинасыннан саклану, бу безнең вәҗиб. Ялангачлык, харамнан тыелу, күзең белән, колагың белән, телең белән шушы әгъзаларны ураза тоттыру. Моның өчен сабыр итү. Һәм тормышның мәшәкатьләренә, кояш эссесенә, мәсәлән, авыр эш сабыр итү. Боларның бөтенесе дә уразада җыела. Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннәмә юваффас-сабируна әҗрәһум бигайри хисаб, ди. Сабыр итүчеләргә әҗер-савапны, ди, исәпсез, хисапсыз итеп бирәм, ди. Бигайри хисаб, хисапсыз. Аллаһ Тәгалә берне унга тапкырлый. Уннан 700гә хәтта 700дән дә артыгракка тапкырларга мөмкин. Ләкин уразаның әҗерен билгеләмәгән Аллаһ Тәгалә. Хисапсыз. Шуңа күрә безгә хәтле яшәгән изге кешеләр, сәләфләр Дога кылганнар шушылай, җәмәгать. Без моның серен белдек. Чөнки бу зур нигъмәт. Бик зур олы кунак. Без аны дулкынланып көтәбез. Рәхәтләнеп, шатланып көтәбез Рамазан аен. Кайбер кеше ураза тотучылар арасында ничек кенә ураза тотарбыз инде дип әйтеп, куркып көтәләр. Куркалар. Кайвакытта Менә бу Шәгъбан аенда бит инде ураза тота торган ай сөннәт буенча. Дүшәмбе көн, пәнҗешәмбе көн уразага кер. Айның уртасында уразага кер дигәч, ур, Рамазан ае кергәч, азапланырга да өлгербез әле дип әйтәләр. Бу җәмәгать иманның зәгыйфьлеге. Без азаплану өчен кермибез. Без рәхәтләнү өчен керәбез уразага. Бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, Аллаһ Тәгалә безне азаплансыннар өчен, җәфалансыннар өчен, мәшәкатьләнеп, азапланып дөньяда гомер кичерсеннәр өчен дип яралтмады, дөньяга китермәде. Аллаһ Тәгалә безне җиңеллек өчен дөньяга китерде. Ләкин шушы җиңеллеккә ирешер өчен ниндидер бер мәшәкатьләр, барьерлар аша үтәргә икәнлеген аңлатты Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бу җиңеллек. Без аны рәхәтләнеп, менә кунакны ничек көтәбез? Тәмле ашлар пешереп, өйләрне җыештырып, матур киемнәребезне киеп, менә нәкъ шушылай Рамазан дигән олы кунакны, җәмәгать, шушындый күңел керлеге белән, дулкынлану белән, рәхәтләнеп, шатлык белән көтәргә тиешлебез. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы шатлыкларга ирешүләрне насыйп итсә иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән Әбу Һурайра радияллаһу анһу бер хадисне тапшыра. Бер вакытны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына ике кеше килде ди, бер кабиләдән. Икесе дә мөселман булдылар. Исламны кабул иттеләр. Шушы ике кешенең берсе Аллаһ юлында бик тә каты тырышучы була, аеруча. Шушы кеше исламны кабул иткәннән соң бер сугышта шәһид булып китә. Шәһид. Икенчесе, шушы иман китергән мөселман булганнарның икенчесе, бу кеше шәһид булганнан соң бер ел яши. Һәм шуннан соң Талха ибн Губейдуллаһ дигән сәхабә, радияллаһу анһу, бер көнне ятып төш күрдем, ди. Төшемдә, ди, кыямәт, җәннәткә керәләр, ди, кешеләр, ди. Һәм шушы ике ислам динен кабул иткән кеше янында мин торам. Җәннәтнең тышкы ягында. Бер заманны җәннәтнең ишеге ачылды, ди. Берәү чыкты. Һәм шаһит булганнан соң бер ел яшәгән кеше чакырылды, ди, җәннәткә кер дип әйтеп, ди. Шаһит түгел. Соңыннан ишеге ачылды яңадан, ди, җәннәтнең, ди. Берәү чыкты да әйтте шаһитка, кер җәннәткә дип әйтеп. Һәм ул җәннәткә керде, ди. Соңыннан минем яныма килделәр дә әйттеләр, Син кайт, синең әле җәннәткә керергә вакытың җитмәде, дип әйттеләр. Талха ибн Убайдулла сөйли, радияллаһу анһу. Мин бу төшне, ди, башкаларга сөйләдем, кешеләргә сөйләдем, ди. Кешеләр гаҗәпләнделәр, ничек инде алай? Шаһит бит инде җәннәткә беренче керергә тиеш. Нишләп ул анардан соң тагын бер ел яшәп, яшәгән кеше беренче керде җәннәткә дигәч, шушындый сөйләшүләрне пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм ишетә һәм әйтә сәхабәләренә. Әтәгъҗәбүнә мин зәлик? Шунарга, ди, гаҗәпләнәсезме, ди? Нишләп аларга гаҗәпләнәсез, ди? Шушы шәһид булган кешедән кешегә кеше шәһид булганнан соң, аның артыннан, ди, теге икенче кеше бер ел яшәмәдемени? Әйе, диләр. Һәм шушы ел эчендә ул Рамазан аеның уразасын тотмадымы, ди? Әлбәттә, ди. Әлбәттә, диләр. Ураза тотты, Рамазан аенда ураза тотты. Шушының кадәр, фәлән кадәрле намаз укымадымы? Әлбәттә, укыды. Аның бер ел буенча укыган намазы фарызларын гына санаган вакытта да 6000-нән артып китә. 6000 рәкәгать намаз. Һәм шушы вакытта пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, шушы ике кеше арасында, ди, җир белән күк арасы. Шушы ике кеше арасында җир белән күк арасы, ди. Шаһид та җәннәткә керә. Ләкин җәмәгать, кешенең гомере озынайган саен, арта барган саен, әгәр дә ул кеше изге гамәлләрне кылса, тупласа, әлбәттә, аның запасы күбәя. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Имам әт-Тирмизи китергән сахих булган хәдистә, Хайрукум мән таля гумруху ва хасуна амалуху ди. Сезнең иң хәерлегез гомере озын һәм гамәлләре дә изге булган кеше, ди. Гомере озыная бара, һәм шулай ук гамәлләре дә изге. Гомере арта барган саен гамәлләренең запасы күбәя. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле изгелек белән уза торган озын гомерләр насыйп итсә иде. Шушы шәриф Рамазан аен шатлык белән каршы алып, күңел көрлеге белән, күтәренке кәефләр белән, шатлык-сөенечләр белән, саулык-сәламәтлек белән, ил-көн тынычлыгы белән шушы айның изгелегенә ирешүләрне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән-нәби. Я әйюһәлләзина амәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд кәмә салләйтә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим иннәкә хәмидун мәҗид. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.